Кыш айларында балык тотканда куркынычсызлык кагыйдәләре үтәләме? Сулыкта аучылар нинди уңышка өметләнәләр? Бүген кышкы балыкчылык һәм аучылык турында сөйләшербез. Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр шундый, килешмәсәгез кызыл фикергә басасыз, килешсәгез яшел тимәгә һәм ак нейтралитет билгесе. Менә күпләрне бу сорау борчый. Менә кешеләр үзләренең куркынычсызлыклары турында онытып, кышкы балыкка баралар, ауга баралар, ау турында әле аерым сөйләшербез. Менә балыкчылык турында сөйләшүдән башлыйсы килә, Илдус әфәнде. Нәрсә белән җәлеп итә ул? Әле без катмаган җиргә дә баралар бит, кисәтеп торалар. Чыкмагыз диләр, ләкин нәрсә тарта? Бүген бит теге балыкка әле ни ихтыяҗ зур түгел? Кан тартадыр инде кан. Бу бит инде балыкчылык, шул исәптән аучылыкта борынгыдан килгән безнең ата-бабаларыбызның яшәү чыганагы буларак хезмәт иткән бит инде. Монсы иң беренче чиратта. Бүгінгі күнде енді біз қазір олай деп айта алмайбыз. Менің фикримше енді 90% хәвәскәр балықшыларға бұл енді как бір шұғыл, вақыт үткәру, көңіл тынычлыгы табу. Менә шулай буларак хезмәт итә торгандыр дип уйлыйм. Кышкы балыкчылык, Илдус ханым, сез дә балыкчылар гаиләсеннән, үзегез дә мавыгасыз дип беләбез. Кышкысы нәрсә белән җәлеп итә? Кемдер бит кышкы балыкчылыкны ничектер өнә бетерми, бары тик җәй көне менә кармак белән генә тотабыз дип уйлыйлар. Кемнәрдер киресенчә кышны көтеп тора, нәкъ менә шул кармаклар белән балыкка чыгыр өчен. Дөресен әйткәндә, мин бу балыкчылыкны минем үземә туры килә торган шөгыль дип һич тә уйламаган идем. Ләкин моннан берничә ел элек кышкы балыкка, менә бәкедән балык тотуга мине чираклы рәвештә генә алып бардылар. Һәм ул минем күңелгә шул кадәр менә хуш килде дип әйтерим. Юктан гына снегоход шунда безнең ватылды да, мин берәүнең кармагын тотып торганына тур килде. Көне буе бер балык тотмаган кешеләр, ирләр бөтен җирдә утыра, мин хатын кыз әле кура җиләгесендә курткадан уйнап кына тотып утырган, 5 минутта үтмәде, шунда ук берналим. Технологиясын гына өйрәттеләр, менә шулай иттереп балык тотты. Мин әйтерем, кышкы балыкчылык менә минем күңелемә күбрәк хуш килә. Безнең әти балыкчы, әти инде ул җәй көне йөри, җәй көне әнине күпме кыстады, ул әйдә барык дип, әни безнең бармады. Ул инде аңа менә бакалар шапшып сикерә, әйдә анда сандугачлар сайрый дип тә карады, һич әнине үгетли алмады. Хәзер минем белән рәхәтләнеп йөри әти. Еш йөрисезме менә сезонна ничә тапкыр барасыз? Алып барган сайын Күпме була менә кыш әгәр дә айларын санасак? Ялларны исәпләсәң, елына шул кышкы сезонда әйтик бер 4 тирәседер инде. Кемдер еш йөри, ләкин ханым ниндирәк киңәшләр бирер идегез? Шуннан да монда бит куркырга кирәк әле. Балыкчылар буз әле катмый чыга башлыйлар. Кемнәрдер инде башка төрледән төрле шул ук инде җәрәхәтләр ишеп калган чираклар да бар. Менә ниндирәк төп киңәшләрне истә тотырга кирәк кышкы балыкка чыгыр алдыннан? Беренчедән, барыгызны да яңа айлар белән тәбрик итәсем килә, безнең тамашачыларны да, сезне дә. Әлбәттә, бик дөрес әйтәсез. Бузны чыкканда, кайчан чыксагыз да, менә хәзерге менә кышкы вакытта да бит инде температура безнең түбәнәйде, гел куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотырга кирәк. Чөнки буз ул бит бөтен җирдә төрлечә формалаша. Кайзыр җирдә агым су, анда бузның калынлыгы әзрәк була, шулай бит инде. Менә шулай, менә бу һәм искә төшереп китсәк, быел бит ничек менә безнең һава торышы булды. Күп явым-төшем булды. Бер җылыта, аннан тагын түбәнәя температура. Бу бит барысы да менә бузның формалашуына тәэсир итә. Шуңа күрә менә бүгенге көндә әлбәттә инде бузның катламы 15 сантиметрга да җитә. Шунда урыннар күбрәк 20 сантиметрларга җиткән җирләр дә бар, әлбәттә инде. Ләкин менә кыш буе шунда ачык урыннар, саклана торган урыннар алар гел бар, менә кыш буе. Менә шуларны гел исә тотырга кирәк. Һәм беренче чиратта менә инде кагыйдәләр. Менә кеше йөргән юлдан ибара кирәк. Менә шул җирдән йөрергә кирәк. Әле инде кар көртләре менә белмәгән җирләрдән йөрмәгез. Һәм шулай ук менә кешеләрне күбрәк утырып менә балык тота торган җирләрдә генә тотарга кирәк. Чөнки менә әгәр дә сезгә ярдәм кирәк булса, яныгызда кеше булсын. Һәм шулай бер үзегез бер кашына барырга ярамый. Менә бузга чыкканда инде әлбәттә инде менә
ул боз формалашу вакытында күбрәк туры килә. Бозның башта калынлыгын тояк белән пишня дип әйтәләр инде, тикшереп карарга кирәк. Әгәр дә тавышы чыкса, анда җирдән инде әкреттен генә янга китергә кирәк. Аны җирдән барырга ярамый. Һәм шулай бергә барганда инде ара булырга тиеш. Димәк, төп кагыйдә ул менә бер үзегез бармагыз. Шундый күпләп балык тотарган җирләрдә генә балык тотарга кирәк. Һәм әлбәттә якыннарыгызга әйтегез, кайсы җирдә балык тотарга сез исәплыйсыз. Һәм шулай менә үзегез белән бауда булса бик әйбәт була. Менә сезнең күз алдыгызда әгәр дә менә берәр кеше боз ярылып суасына китә башласа, анарга ярдәм итәргә, ярдәм итәргә. Һәм шулай менә иң мөһим момент 112 телефоны буенча шалтыратырга онытмагыз. Әгәр дә менә шундый очрак булса, сезнең дә мөнәсәбәтне беләсе иде. Сез үзегез балык тотучылар яклымы, әллә инде бу шөгыльне дип әйтик инде яратмыйсызмы? Юк, әлбәттә инде ул шөгыль анарда начарлыганың юк, саф һавада. Менә кагыйдәләрне истә тотсаң, кагыйдәләрне истә торырга кирәк. Яхшы мавыгыдыр, балыкчылыктан аучылыкка күчәбез. Безнең ике кунак бүген менә әлеге аучылык белән шөгыльләнә. Альберт, менә нәрсәсе белән җәлеп итә ул сине? Чыннан да, монда бит инде аучылыкка да мөнәсәбәт төрле. Һәм мин шул ук өйрәнә башладым әлеге теманы. Монда рөхсәт кагазлары гына күпме кирәк. Анда шикләүләр бу көннән алып бу көнгә кадәр отырга ярый, монда отырга ярамый, тегендә барырга ярамый. Менә булар башны бута бетме? Әллә минем өчен генә шулай катлау? Әгәр дә моның белән шөгыльләнсәң, җиңел кебекме ул? Монда гына арып беттем инде, аларны карый гына да, ауга чыкмыйчы да әле. Аны укый башласаң, ул хайран озакка китә, дөрестән дә шөгыльләнә башлагач аңлашыла, чөнки ау сезоны, нәкъ сезон дип атала, ул ел фасылларына корылган, һәм язгы сезоннар, мәсәлән, инде киекләрнең, киек кошларның кайткан вакытлары белән бәйле, каз үрдәкнең кайткан вакыты, шул вакытка туры китереп куела, аны ел сайын срокларын билгеләп баралар. Кайсы вакытта яз иртәрәк килергә, соңрак килергә дигән әйберләре дә бар бит инде. Аны төрле вакытта конфликтлы нәйләре дә вазгыятьләре дә туганы булды инде. Ләкин халык йөри. Аучылар да шулай ук байтак һәм елдан ел артагына бара. Ул кадәр катлаулы әйбер дип әйтмәс идем. Тынычлык, саф һава, тынычлык һәм ирләрнең үзара менә теге компанияга җыелып, дөнья хәлләрен сөйләшеп, бер атна 10 көн бу язгы сезонны әйтсәк инде, шунда йөреп кайту, бөтен эшне ташлап, баш ташлап, дөньяларын онытып дигәндәй, ул шулай ук кирәкле әйбер дип саныйм мин. Чөнки менә үзегез былай гына урманга чыккан очракларны күз алдыгызга китереп карагыз, яки инде менә 50 яшьтән узган, 60ка җитеп килгән ирнең авылда булса инде бигрәк тә мин урманга саф һава суларга барып кайтам әле дисә, аңа сәерсенеп карыйлар. Мылтык асып чыгып китсәң, син инде мылтык асып чыксаң, инде эш белән барасың кебек. Күп вакытта аның бөтен ауның бөтен мәгънәсе шунга кайтып кала да инде. Кыйммәткә төшәме, Искәндәр, менә бу ау белән шөгыльләнү, монда бит төрле лицензиялар алырга кирәк. Шул корал дөрес сакланырга тиеш, әле аның турында сөйләшербез. Гомумән, кыйммәтле мавыгымы бу аучылык? Аучылык алай кыйммәтле мавыгы дип әйтмәс идем, чөнки мылтыклар хәзер бит төрлесе бар. Әйтик, анда минеке шикелле теге Сайга S20 та булырга мөмкин, анда кемнеңдер кемдер анда ниндидер теге тоз алырга мөмкин, анда Бердан, мәсәлән, анда теге классический, төрле булырга мөмкин. Мылтыкларның хәзер бүген мылтыкларның бәясе 20 меңнән алып нигә кадәр, шиксезлеккә кадәр бәяләре бара. Шуңа күрә мылтык, патроннар бөтен җирдә сатыла. Лицензияларның тагын киегенә карап бәясе, Мин үзем теге ничек дип әйтим, мин үзем ау мәсьәләсендә менә әле генә кайткан яз көне чит төбәкләрдән, әллә каян җылы яклардан кайткан каз үрдәкләрне ату яклы түгел, Мин чөнки алар бит инде ничә мең километр очып кайтканнар, һәм монда бәпкә чыгарырга дип, мин киләм дә атам. Бу әйбергә мин каршы. Менә көзге аучылыкка мин әле бик нитмим анысына, көзге аучылыкка мин каршы түгел. Нигә шул вакыт куялар икән аны? Чөнки мин әзрәк, беләсезме, бер әйбер бар. Әле мин бер сүккәнем дә бар, бер дусларны яз көне кайткан, ниләр 20ләп үрдәкне, казны тизеп салганнар, малай. Бай кешеләр шундый. Аны фотоларга төшереп куйганнар интернетка.
Тоттым да яздым. Нәрсә мин әйтәм? Ашка үләсез, что ли, кабахатлар, шуның хәтлен әйткәнсез, аткансыз мин әйтәм. Әгәр дә булмаса, каз сатып ала алмыйсыз, үрдәк сатып ала алмыйсыз мәллә, мин әйтәм. Талашып тормадылар, бер ярты сәгать эчендә юкка чыкты ул фаталар. Юк, шунда бу бик мөһим мәсьәлә бит. Альберт, син ни фикер белән килешмисең монда? Ерактан кайткан һәм бәпкә чыгарга дигән әйбер белән килешмим. Ау сезоны махсус шулай куела. Безнең киңлекләрдә, менә шушы Татарстан җирлекләрен әйтик инде, казлар алар кайталар, алар әле һаманда юлда. Бу вакытта бәпкә чыгару урыннары алар тундырга кадәр барып җитәләр. Бездә инде бигрәк тә ашытты юллыгын алабыз икән, анда алар ашап, бераз гына көч туплый торган вакытлары. Кайту сүздә юк, алар инде теге барберда туган якка кайтабыз дип кайтуы белән килешеп бетә алмыйм инде. Туган яклары аларның әле күпкә төньяктарак. Шуңа күрә аларның инде менә үрдәкләр, алар монда кала бит инде. Аларның бәпкә чыгару вакытлары җиткән вакытка ау сезоны инде күптән ябылган була. Әле казларга, шул каз үрдәккә инде бергә ябыла ул. Ау сезоны ябылганнан соң казлар әле иркенләп, монда бер атна 10 көн ашап, тынычлап, кирәкле майларын туплап, яңадан инде бала чыгарлык булып китеп баралар. Шуңа күрә төп сорауларның берсе шулай ук менә ау нәрсә бирә ул? Менә син үзеңнең курбаныңда дип әйтегән бу чиракта ату, рухи канәгатьләнү алу, нәрсә бирә ул мәсәлән? Ул бит инде аны алып, мәсәлән, шул инде элекке заманнарда кебек, элекке борынгы заманнарда дип әйтик инде, син аны ашау өчен гаиләңә алып кайту кебек күренеш түгелдер бит инде. Аның мәгънәсе шулай, чөнки киек, кошкорт яки хайванның ите белән йорттагы шул казүрдәк булсын, куян булсын, алар бөтенләй бер-берсе белән чагыштыра торган әйбер түгел һәм шул итендә мәсәлән ат белән дә, сыер белән дә чагыштырып булмый. Аның тәме дә икенче, аның составы да икенче төрле. Файдасы ашау өчен дә әлбәттә ул тансыкка дигән ит. Ләкин нәрсәсе белән килешәм, Искәндәр әфәнденең каз аткан вакытта көнгә аның нормасы бар. Ул синең күп дигәндә 2 каз һәм 3 микән үрдәк булырга мөмкин. Ансы инде аучылык хуҗалыгына карап, бу бер кешегә. Әлбәттә инде 10 кеше булса, һәрберсенә бик нык теге җай килеп, маш килеп, һәрберсе 2-шәр аткан булсалар, анда инде 20-шәр дә булырга мөмкин. Анда инде күп булып күренә. Ләкин шулай ук аның баш санада көйләнә. Һәм шулай ук язгы сезонда, мәсәлән, ана үрдәкләрне атырга ярамый. Бары тик ата үрдәкне генә атырга кирәк. Ана үрдәккә тигән өчен ул вакытта штраф. Шулай ук бу бала чыгарырга әзерлек белән, баш санын килү белән бәйләйберләр. Монда әгәр дә без инде шул ук җәйге һәм кышкы ауны чагыштырсак, кышкы ауда менә нәрсә рөхсәт ителә, нәрсә рөхсәт ителми, Искәндәр. Кышкы ау белән гомумән җәйге ау аерыламы? Әлбәттә аерыла, әмма мин үзем теге аучы буларак, беләсезме, мин күбрәк мылтыкны асып, дус-ишләр белән чыгып һава сулап керүчеләрдән. Минем кулым күтәрелми тик тымалдан гына, менә шул пышыйга яки анда кабанга, телкегә, куянга атырга. Кирәкми, ул миңа кирәкми. Бу бар шундый әйбер, без кирәгеннән артык күп кулланабыз табигатьне. Аның кирәкмәсә дә, мин мәсәлән шул куян итен сатып ала алам бит, шуңа күрә беләм мин тегесе тәмлерәк икәнен дә аңлыйм. Әмма мин аңа атмаячакмын. Tilkinin ana Çernoburka tunlar var, tilki yoqa нәрсәгә хаҗәт, нигә яшәсен матур гына. Минем мәсәлән, мин урман буенда яшим. Минем ишек алдында көн сайын 2 куян шауып йөрәйем. Мин аларга кәбестәләр, алмалар ыргытам. Сәйрәк кебек, үзендә җәнлекләре барган кешеләр. Кызгын инде килеп бездә таләп итә ашарга. Без урман буенда ук, менә урман ягыннан минем рәшәткә кыйма юк, бернинди дә кыйма юк. Бу вакытта һәм тагын Татарстанда кайсы урыннарда аеруча күп балык бар, шулай җәнлекләрне, нинди җәнлекләрне тотарга була, атырга була. Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру, аучылык һәм балыкчылык турында сөйләшәбез. Шуннан да инде монда әгәр дә без җәйге һәм кышкы ауларны алабыз икән, бигрәк тә Татарстанда нәрсәләргә өметләнергә була? Кемдер мәсәлән бит инде шул ук үрдәк яисә анда вак кошлар белән генә канәгатьләнеп калмаска мөмкин. Менә нәрсәләргә Альберт, шуннан да кабанга чыгып буламы Татарстанда әгәр дә теләгән булса? Була. Андый урыннар бармы? Бар, әлбәттә. Һәрбер аучылык хуҗалыгында диярлек кабаннарның баш саны күп дип әйтеп булмый инде, әмма җитәрлек. Аның менә бер генә бар, проблемасы гына бар, лицензия табу инде. Төрле хуҗалыкта төрлечә. 40-60 мең, 70 меңгә җиткән урыннары бар. Митәлү кабанны атырга да ярамый аңлавымча. Ярамый, анда аерым вакытлары бар. Кабан февральгә кадәр. Китге кыш гриппы чыкканнан соң, ничектер кабан ату тыелган дип тә беләм. Юк, анда берни ишеткән юк, әле февраль ахырына кадәр кабанга ачылган килеш тора сезон. Шуңа өмет итәрлек урыннар бар, ләкин аның бәясе менә шундый нирәк инде, тишли торганрак. Шуны алабыз икән, 70 меңгә кадәр җиткән урыннары бар. Анда инде аучылар ул елга бер була, путевканы җыелып сатып алалар.
бер 10 кеше, 15 кеше, һәм аны инде менә шул тансыкка дип, кемдер анда колбаса, казылык ясый, кемдер ысланган килеш, шулай әзерләп куялар да, менә шул яңа ел өстәленә шундый әйберләр өчен генә. Алай теге җәелеп китеп, 40-ар пуши, 50-ар пуши дигән әйбер бер кая да юк хәзер. Балык темасына күчәбез. Менә кайсы урыннарда Татарстанда, Юсуфанда аеруча яхшы эләгә дип әйтик. Һәм менә әлеге тармакта нидерәк проблемалар бар бүген, шуннан да хәл ителәсе. Мин үзем бер тапкырда аучы түгел, шуңа күрә балыкчылык турында күбрәк сүзләрем булыр. Менә балыкчылык турында сүз бар. Менә әйтеп китәсем килә, аучылардан аермалы буларак без тотып җибәрә алабыз. Аучылар тотып җибәрә алмыйлар. Бездә карап калабыз инде кайсы вакыт. Бездә карап кына калалабыз. Мин мәсәлән төлке шоуып узганын, рәхәтләнеп карап калганым бар. Ничек инде шундый матур хайванны нәрсәгә атасың? Бер караганда төлкеләрне ату бүген мәсәлән кирәгрәк тә. Элекке заманда инде Совет чорында бигрәк тә куянга лицензия белән бергә бирелә иде төлкегә дә. Төлкене син бушка, куянга лицензия алсаң, төлкене бушка атасың. Ягъни теге бонус буларак бирәләр иде. Бүген төлкеләр бик күп үрчетеләр менә. Шул хәтле күп үрче дә әйтәм бит, безнең инде ашарга җитмәгәч, безнең ишек алдына кереп, без ашатып йөртәбез инде ул төлкеләрне. Менә шул хәтле дәрәҗәгә җитте. Бу беренчедән бу куркыныч төлкеләрнең үрчүе. Кайберләрен чынлап та әзрәк кенә нитәргә, санын киметергә кирәк. Аучыларның димәк әле шундый функциясе да бар икән, саклап калу. Чөнки алар бит менә шул ук бешенство, ул шир, ул бит дәваламый торган. Менә шул ишек алдындагы этне тешләде, ул эт балаларны тешләргә мөмкин, анда мәшене тешләргә мөмкин, һәм башкаларны шул ук мәше урманга чыгып йөри торган мәшебезне тешләде, ул иге алып кайтырга, ул кытышкыч куркыныч әйбер мәсәлән андый. Әле балыкта бит тоту һәр кайда да рөхсәт ителми. Менә шуннан да чикләүләр күпме һәм шуннан да хәл ителәсе проблемалар күпме? Гөлсем ханым, ничек уйлыйсыз? Мин Искәндәрнең сүзенә дәвам итеп, сез Искәндәр каршыгызга поши чыкса да карап кына кала торган дигән фикер калды минем. Карап торам, минем алга поши бик еш без кабан дуңгызлары миңа айга бер-ике тапкыр чыгалар, юл аша чыкканнарын үткәреп җибәргән. Берсендә шак кына килеп кермәдем машина белән сүзләренә, туктап өлгердем шул әйттереп, нигә бер тапкыр без хәтта Раил Садриев белән куянны таптатмас өчен читкә алып 5 тиенлек куяннан анда теге 500 меңлек машинаны тимир иеменә әйләндердек, юл астына төшеп, икебез дә икешәр кабырга сындырдык. Куян таптатмас өчен генә. Шуңа күрә бик мәрхәмәтле аучы икән. Мин хәзер безнең гаиләдә аучылар да бар. Чыгып киткәндә һәр вакытта да әйтәм, берсен дә атып кайтмасаң ярар дип тә телим инде, аннарсын син генә әйттең дип кайталар. Кайбер вакытта инде безнең табыш белән дә кайткан чираклары була. Менә сулыкларга килгәндә дөрестән дә бөтен җирдә дә ярамыйдыр дип беләм. Без үзебез Шулман Камыга чыккалыйбыз. Анда да танышлар белән яраган урыннарга гына чыгабыз. Закон бозган юк, кануннарны бозган юк. Чөнки шулай күңеллерәк, без күңел ачу өчен чыгабыз күбесенчә. Һәм берсендә ничек булды? Сөембикә журналына эшләргә кирәк иде, уха пешереп күрсәтергә кирәк. Алар минем инде балык тотканны беләләр, әйдә эшлик. Шуннан соң балык тоткан балык юк, нишләргә? Ярар дип кибеттән кызыл балык сатып алдым, пешерәбез дип уйладым. Ләкин икенче көнне кыйып яңгыр яуды. Бу кызыл балык белән ашарга пешереп булмады. Шул атнада бардык һәм бәхеткә бер 5-6 балык, судак, окунь, шундый әйбәт балыклар эләкте, инде чуртан бер-ике. Шулар белән менә үзем тоткан балык дип, чып-чынлап Сөембикә журналы өчен учакта балык пешереп күрсәттем инде. Булай менә Камыда сирлятканы тотырга ярамый бит инде шигә балыгын. Аның өчен махсус менә лаешта үстергән урыннарны беләм. Әгәр дә андый балык ашыйсыгыз килсә, шул урынга барырга кирәк дип. Анда хәзер шундый әйбер балык тотканда, әйтик шул ук судак 50 сантиметрдан кыскарак икән, син аны җибәрергә тиешсең, синең үлчәвең булырга тиеш. Җибәрергә кирәк. Менә мин киләсе атнага балык бистәсенә мине малайлар балыкка чакырдылар. Менә мин барам. Шуңа күрә теге китапларны укып барырга кагыйдәләр барырга кирәк. Мин юк, барганда менә линейка белән барырга кирәк, тикшерсәләр, безнең җәйкене тотып утырабыз шулай балыкны. Шул хәтле зак кермәде, бер судак керде. Утырабыз, 1 сантиметр җитми, алып калыйкмы, алып калмыйкмы дигән әйбер. Бу дөрес әйберме? Регион тикшереләме менә бу кагыйдәләр? Кайда тотырга ярый? Алар буенча ниндирәк эш алып барыла? Нәкъ менә теге тыелган урыннарда балык тоту буенча. Әлбәттә инде менә безнең совместный патрулирование үткәрелә, рыб надзор белән әлбәттә инде бу барысы тикшерелә. Һәм менә әйтеп китәсем килә, балыкка җыелсагыз инде, беренче чиратта бозның калынлыгы турында онытмагыз. Чөнки бозга шул 10 сантиметр булырга тиеш. Шул вакыт
вакытны куркыныч кагыйдәләренә туры килә һәм монда бузга чыгарга ярый. Әгәр дә инде 7 сантиметрдан әзрәк булса, шусын да әйтеп китәм, бу очракта инде штраф яный 1,5-нан 2,000-га кадәр. Шуңа күрә безнең калынышлар карагыз, әлбәттә инде калынрак җирләрен сайлагыз. Балыкчылар өчен куркыныч урыннар кайда алар безнең? Куркыныч урыннарны шулай менә әйтеп киткәнчә, менә шундый ачык урыннарга гел саклана инде, менә кайда агым су тиз аган, алар гел сакланалар. Һәм шулай ук менә без рәсемгә караганча, менә безнең экранда бүгенге көндә барыбыз да беләбез, безнең Идел елгасы аша М12 юлы төзелә һәм шулай менә күпер төзелә. Әлбәттә инде менә беренче рәсемдә күрсәтелгәнчә ачык урын бар анда. Чөнки анда көймәләр дә йөри, шул әлеге көймә юлны төзитергәннәр. Һәм шулай ук менә Нижний Биевта, анда Нижнекамский ГЭС, шулай ук суны да төшерергә мөмкиннәр. Шуңа күрә анда шулай ук ачык урыннар. Анда урыннарда инде гомумән барырга кирәкми. Шуңа күрә безнең бу информация официальный сайтта да куябыз, менә кешеләр күрсеннәр, карасыннар дип, аны җирләргә бармасыннар дип. Бу сездән киңәшләр иде, Юсеф, сез балыкчы буларак нинди киңәшләр әйтер идегез? Менә әгәр дә кемнеңдер теләге уянса, бүген кышкы балыкка барырга беренче чиратта нәрсәләрне истә торырга кирәк? Монда әлбәттә җылы киенергә кирәктер беренче чиратта. Һава торышына бәйле, син бит инде ачык һавада утырасың. Кирәк. Хәзер инде әйбәт киемнәр бар. Җыл әйтик, тәннең гәүдәнең җыллыгын саклап, тирләсәң, тирне тиз генә тышка чыгара торган әйбәт киемнәр бар. Әлеге инде без сырган чалбар белән киеп бирсәк тә йөридер инде. Ну хәзер күпкә җиңелрәк бу сорауда. Барганда инде шын әйбәт яхшы дуслар белән барга кирәк. Үзең яхшы белгән кешеләр белән барга кирәк. Менә кушылып китәм. Шонада бау. Монсы бик кирәкле әйбер. Ну, синең шонандагы бау сине коткармый әле. Ул иптәшеңне коткара. Монсында атмаска кирәк. Менә шушындый моментлары бар. Кеше йөргән сукмактан килешәм. Һаманда алда әйткән сүзләр белән кеше йөргәнрәк җирдән йөрергә кирәк. Әле менә мин инде яңа хәтле 10-нан артык тапкыр балыкта була алдым. Шундый бәхетле кеше мин. Значит, әле дә булса шушук Масловка тирәсендә, Мурзихада, әле ачык промойны дип әйтәбез инде без аларны. Әле алар капланып кына элпәгенә ясалган җирләр күп. Шуңа күрә бердә белмәстән шауып кирип китергә ярамый. Анары сез тапшырылган берсендә без Шушма елгасы буенча мәсьәлә күтәргән. Менә шул хакта да үзгәрешләр бармы? Ниндирәк яңалыклар? Шушма мәсьәләсе буенча таныштырып китергә кирәк, форсаттан файдаланып. Ойса безнең бу сорауга җаваплар көткән кешеләребез күп, борчылучылар күп. Без инде күп язган хатларга инде 30-дан артык 40-ка якын җаваплар килде. Бүгенге көндә соңгы хат килгән иде сентябрь аенда. Балташ районы муниципаль районының башлыгыннан күпмедер эшләр эшләнде, күпмедер эшләр. Соңгы сорау инде безнең предписание буенча бу сораулар прокуратура контролендә торалар. Балташ районының прокуроры контролендә. Кыскача гына аңлатып бер җөмлә белән әйтсәгез, нәрсә булганы безнең тамашачылар бәлки хәтерләп бетермәде. Безнең Шушма елгасы бик матур елга инде ул. 3 районны аркылы ага торган. Йөзек кашы районның бик матур бизәкле елгасы, аны күрүчеләр булды инде, Әлбәт әфәнде дә күреп китте. Менә шушы елганы пычрату бара. Массазавод, монда массазавод кына түгел әле, Балташ сөтмәй комбинатының массазавод дип әйтәбез инде. Коммуналь хуҗалыкның да өлеше бар. Менә чистарту җайланмалары. Алга китеш бармы хәзер менә бу мәсьәлә? Алга китеш бүген язулар бар, аңлашылды хатлар. Нидер эш эшләнә, фактта результат та алга китеш команда шул урында тора. Бер ара анда су аппак булып ага башлаган иде. Шул белән ага башлаган иде. Ул әйберне мин дә бардым, анда карадым, ул мәсьәләдә бездә язылган. Команда димәк, менә хәл ителми инде күп вакыт. Беренче соңгы бара торган әйбер, ул 2 ел гына бармый инде ул әйбер. Әйеме, без инде аны нидән алып торабыз. 2 ел гына бармый ул инде. Алар аны белмим, нәрсәдер эшләргә акча дигән вакытта табигать кирәкмиме шунда, нигәдер шуңа менә шушындый. Чөнки анда акча эшләү процессы бара, ул коммуналь хуҗалыкларның, анда ул чистарту җайланмаларына күп акча тыгарга кирәк, сөтмай комбинатына да күп акча тыгарга кирәк. Бу тем буенча аерым әле очрашырбыз. Яңадан балыкчылык һәм аучылыкка әйләнеп кайтыйк. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Альберт, менә бу балыкчылык һәм аучылыкның
Кешеләр өчен дип әйтик инде, бу очракта шул балык тотучылар һәм аучылар өчен әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таяныкта булып торырга мөмкин? Аучыларның хокукларын яклау дип әйтер идем мен, чөнки билгеле сәбәпләр аркасында менә бу мәктәпләрдә булган атышлар, кызганычка каршы аучыларны да бик нык кысуга китерде, кысрыклауга дип әйтсәк тә була. Кулында корал булгач, ул инде табигатькә чыгып йөри торган кеше булса да, һәм ул табигатькә әле файда китерә торган кешеләр булсалар да, аучыларга аның бик юан башы төште, ул таякның һәр вакыттагыча дип әйтүем инде. Булай традицияларын аңлау һәм билгеле йолаларыннан тайпылмау таяну ноктасы, чөнки ничек кенә булса да, безнең өчен төрки халыклар буларак аучылык дигән әйбер ул бик хас әйбер түгел. Шуңа күрә халык күңелендә әле дә булса кабул итеп бетермиләр. Менә казны нәрсәгә атасыз дигән, каз бит инде ул изге хайваннар, изге кошлар арасында төркиләр өчен. Шуңа күрә бу әйберне мин әлбәттә аңлыйм, ләкин йоласын белеп, шамасын белеп, Искәндәр әфәнде әйткәнчә, эш иткәндә ул инде рәхәтлек китерә торган һәм файда китерә торган шөгыль. Дөрестән дә табигатыбызга зыян китермик, бары тик рөхсәт ителгән урыннарда гына аучылык белән шөгыльләнеп, куркынычсыз җирләрдә генә балык тотып яши дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.